Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı okudu devam etemiz. Kim bundan alдағы dərslerde bulmagan тыңлапсыз. Mana артта тұра 1, 2, 3, 4. Әлі бүгін бізде 8-ші дәріс. Evet. Kitapның ismi El-Kalimatu fi fiqhi dua. Dua fiqhi turahında huz. Yani anlatmalar. Evet. Бұл büyük мәшһүр галимдің kitabı. Бұл галимдің урада турасында икенче бер китабын без укыгайнык. Мына шулай дәвам итәргә булдык. Бұл китабы дуа турасында. Урада Рамазан айы ул елда бер була бит инде. Дуаны кардәшләр без көндә кылабыз берничә тапкыр бәлки. Ошо һүзләрдә тукталайнык хәдисте укыгандан һуң. Фәл абду бихаҗатин иля дуа лисалахи дини. Кул мохтаж дуага үзенең динен төзәтер өчен. Салаху динhi динен төзәтер өчен. Әйткәндә, менә кардәшләр, бында күп һүзләр һезгә таныш бит инде. Кем гарәпчә өйрәнергә теләй, бигрәк тә яшь кеше булса бит. Моны күрәһез, бында дуа, дөнья, дин, ахират, яннат, яһаннам бөтәгезгә таныш булган һүзләр. Һәм кемдер әгәр моны икеләнеп йөрһә, гарәп телен өйрәнә башлаймы икән, юк микән дип башлагыз, куркмагыз. Әйттек бит инде, хатта хикән яшьтә лә укый башлаган кешеләр булган, укып бит билдәле дәрәҗәләргә өлгәшкәндәр. Һез яшь булһагыз, нигә куркып йөрергә? Гарәп телен өйрәнергә тырышыгыз. Шулай ук без төркемгә алгайнык. Башкортларга дин төркемендә бер ней бар. Файл. Унда 125 һүз, кардәшләр. Ошо 125 һүзне ятлаган кеше Коръәннең 50%-ын аңлай аласак. Инглиз телендә инде, ләкин унда аңлау кыен түгел. Ошо иң кирәкле теге ябай гына һүзләр. Күк, ер, Алла Тәала, фәрештәләр, яһаннам, яннат, шайтан, моны шуның һүзләрне йыйгандар да бер китапка 125 һүз килеп сыккан. Һәм теге ханап китереп сыгаргандар, ошо һүзләрне белгән кеше Коръәннең яртыһын, 50%-ын аңлай. Мана бында ла без әле тәрҗемә итеп утырабыз, күп һүзләр һезгә таныш бит инде. Артабан салахи дөньяһу, үзенең дөньяһын төзәтер өчен кеше дуага мохтаж. Ва салахи ахирати, үзенең ахиратын төзәтер өчен. Ва салахи шәънихи кулли, һәм бөтә эшләрен, я һәр бер эшен дигән мәгънәлә. Якулу алейһиссалату вассалам, әйткән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, фи дуаил ахар, икенче бер дугала, аслих ли шәъни кулла, төзәт миңа эшемде барыһын. На 4 һүз. Аслих ли шәъни кулла, төзәт миңа эшемнең барын. Һәр бер эшемде, я бөтә эшләремне дип тә тәрҗемә итә алабыз. Мана шулай. Бұл китапта әйтелгән күп хәдистәр мәъсур дуа дип атала. Ягъни пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям һүзләре менән әйтелгән дуалар, уларны язып алып, һызып ятлаһагыз, мана ошо әле дәрескә тиклем күпме файдалы хәдистәрне укынык бит инде. Монан алдагы хәдис, уны хатта язып алып, теге бәлки принтердан сыгарып, ошай диварга ла элеп куя алаһыгыз дип, шул тиклем матур дуа, бөтә изгелектәр төрләрен эсенә алган, төрле бөтә явызлыктардан үзеңне хаклау турасында һүзләр, кыска бик яхшы хәдистәр. فهو بحاجة إلى سؤال الله ودعائه ومناجاته في كل أحواله فكيف يستنكف. һәм ул, ягъни кул, мохтаж Алла Тәаләгә мөрәҗәгать итүгә мохтаж, унан һорауга, ва дуаһи, дуа кылуга, ва мунаҗатиһи, һәм һөйләшүгә. Алла Тәалә менән һөйләшегез дип без аңлаттык дәресләрдә. Фи кулли әхвалиһи, бөтә хәлләрендә лә, бөтә вакытларында ла. Фәкәйфә ястанкиф, нисек ул баш тартһын, теләкһез йөрөһен, тәкәббүрләнһен, нисек тәкәббүрләнһен. Ва мимма җаа фи суннати фи фадли дуа, сүннәттә дуаның фазиләте турасында килгән һүзләрдән
ما جاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem kilgen hüzzer ul aytkan leyse şeyun ekrama indallahi mined dua leyse şeyun yok bir nimele ekram muhterem muhteremrek olarak hürmetlerek indallah Allah Teala'nın aldığında doğanan yani Allah Teala aldığında doğanan da yaxşırak neme yok diyen mağanaları hadis. Evet. Aslında da bitindi. Biz mana ябай тормышта ла кешенең мөселманмы, мөселман булмаганын нисек аңлайбыз. Әгәр моны ысынлап та һүзендә, берәй һөйләшүендә моны Алла Тәала ярдәм итһен инде безгә, Алла Тәала гафу итһен, астагфирулла дип ошындый һүзләрне ишетһәк, без аңлайбыз. Был кеше димәк Алла Тәаланы искә ала. Күңелендә бар. Иманның бәләкәй генә булса ла ниндидер теге урылыгы, нөктәһе молекула дип тә әйтә алабыз. Бәләкәй генә нимәләр бар. Чөнки бөтенләй ышанмаган кеше, хатта теге динде күрә алмаган кешеләр була бит инде. Улар бундай һүзләрдә әйтмәй. Һез бер касан да ишетмәссегез, теге берәй исламофобтан, динде яратмаган кешенән мине Аллаһ гафу итсен дип ишетмәясәксез. Шуга, кардәшләр, ул дуга мөһим нәмә ул. Хатта бәләкәй генә ниндидер дәлиле, ишараты, теге осқоны гына күренһә лә кешеләр дугага бәйле, без аңлайбыз, был кешенең иманы бар. وكفى بهذا دلالة على مكانة الدعاء وعظيم شأنه وكرمه عند الله. Hem yeteti, kefe, yete oşunama delil bularak duanın derecesine ve azimi şa'nihi, onun büyük şanına, yani urununa ve keramihi, hem keramına, yani hürmetli urununa Allah-u Teala'nın aldığında, huzurunda. O şu hadiste yetirineti. Ve ennehu ibadetun azimetun ve ta'atun celile. Büyük ibadet hem oluğ itaat bulganına. Leha şe'nuha. Onun şanı var. Yani büyük urunu. Ve leha mekanetuha. Onun derecehi var. Allah-u Teala aldığında. Duanın. Ve huve yedullu ala hubbillah lid-dua. Hem o şu hadis kurhette Allah-u Teala'nın muhabbetin duaga karata. Kişinin Allah-u Teala'ya yalvarın, Allah-u Teala öyle nık yarata bitinde. Ve hubbihi li sema'i dua'i da'in. Allah-u Teala'nın yaratığı duanı işitüge, dua kılıslardan. Dua kılıslar, dua kılha Allah-u Teala elbette bunu nık yarata. Ve munacatil munacin. Münacat kılıslar, münacatların kılha Allah Teala bunu nık yarata. Münacatte şu targına anlamda, mağanalı anlamak gibi biz anlattık. Hazır zamanda rifmaga alıngan şiirlerde köylep aytılgan münacat deyler de buna oylaylar. O şu gına nima ol münacat deyip biz anlattık. Allah Teala bilen kişi höyleşe yürühe, müracaat etse özünün nindeler tege qaygıların höyləhə, Allah Teala'nın horaha, maşul Arap dilində münacat diye atala kardeşler. Artıban ve min fadli dua fi sünneti kavluhu aleyhissalatu vesselam. Şulay yok. Duanın fazileti turahında sünnette oşunday hüzler var. A'cazun nasi men acaza anid dua. A'cazun nasi men acaza anid dua. İn buldırıqız, kişilerдің in buldırıqızları kim dua kıla almay. Dua kılуды buldırmay kim? Evet, kıla almay, kılmay. Mana şol kişilerдің in buldırıqızları. Matur hadis ısnapta. Bu da köslü hadis. فَالَّذ۪ي يَعْجِزُ عَنِ الدُّعَاءِ فَهُوَ ف۪ي غَايَةِ الْعَجْزِ. Kim dua kıla almay, şul buldırıqızlıqtın in sigindeti. لِأَنَّ dua ibadetun la tukallifu sahibaha cuhden. Çünkü dua ol şunday ibadet, kişinen ol nindidir küs talab etmey. Sınlap da şolay bitindi. فَلَا تُكَلِّفُهُ تَعْبًا. Nindidir arıv,
талап итмәй кешенән, вәлә насабан, ниндидер теге ҡаты эш эшләүҙе талап итмәй. Ястатиу ан ядуа ва хуа джалис, ва хуа машин, ва хуа муттаҗи. Дуға ҡыла ала. Кеше утырғанында, мәшин китеп утырғанында, хатта ятҡанында, муттаҗи. Дуға ҡыла ала, ләкин шул ваҡытта ла, әгәр кеше дуға ҡыла алмай икән, тимәк ул иң булдырҡыҙҙарҙың булдырҡыҙы. Был ошонда туҡтайыҡ, дауам итербеҙ.